Эстонияда безнең 2000-нән артык татар яши, һәм без үз мөхитебезне, телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне сакларга тырышабыз. Һәм әлбәттә, менә шушы өлкәдә безнең бик күп эшләүче хатын-кызларыбызның мин исемнәрен дә атап үтәр идем. Без инде Идел җәмгыяте оештырып, шундый матур чаралар үткәрә башлаганга 20 елдан артык вакыт үтеп китте. Һәм безнең арада мөхтәрәм хатын-кызларыбыз, җитәкчеләребез, мәдәният эшләрендә бик актив катнашучы ханымнар бар. Ул Илзия Әхмәт, Зәкия ханым Ермакова, Гөлбестан ханым Нугманова, Фәнзилә ханым. Аннан тагын бик күп кызларыбыз дип, һәм әле без кызлар дибез үзебезнең туган телебезне саклауда көч куябыз. Төрле әдәби матур кичәләр, әле күптән түгел генә Габдулла Тукайның туган көненә багышланган матур әдәби кичә үткәрдек. Алданрак, чөнки безнең менә Казанга шушындый матур кырылтайга киләсе булганга, без инде милләттәшләребезгә бу кичәне күрсәтеп башкарып киттек. Мин үзем шәхсән татар телендә радио тапшырулар алып барам. Милләттәшләребез аны бик җылы кабул итәләр. Һәм шулай ук аларны да кунакка, студияга чакырып, үзләренең тормыш хәлләре турында матур мәгълүматлар сөйләп китәләр. Без әле Татар Европа альянсында да актив эшләр башкаручы ханымнар белән бергәләшеп, татар телебез өчен җаныбызны атып йөрүче ханымнар бик күп. Әлбәттә, хатын-кыз дөньяның терәге, тоткасы. Безнең күңелләребез бик нечкә, бәллүр кәсәдәй уалырга тора, әмма ләкин бер-беребезне саклап, яклап, бердәм булып яшәсәк, без инде туган телебезне дә саклап калырбыз. Һәм җиңүчеләр рәтендә булырбыз. Бер вакытта да бетәбез дип әйтергә ярамый.